Здравствуйте. Здравствуйте, дорогие гости! Мы рады приветствовать вас на Заинской земле. Сишембе көнне Зәйгә Якутиядан делегация килде. Архитекторлардан торган делегация башта Казанга тукталды. Зәйгә килүләренең максаты шәһәр мохитен уңайлы итү проекты һәм безнең ишегалды президент программасын тормышка ашыру кысаларында иҗтимагый киңлекләр, ишегалларын төзекләндерү белән танышу. Аларны Зәйдә чәк-чәк белән каршы алдылар. Мы посетили объекты. Без шулай еш регионнарга эшлекле сәфәр кылабыз, эш тәҗрибәсе белән уртаклашабыз, яңалыкларны үзебездә дә кулланабыз. Татарстанга 4-нче Зәйгә тәүге мәртәбә килүебез Казан безгә ошады ди Мария Скрябина. Программада кунакларга Иске Зәйдә мәктәп табу проекты буенча төзекләндерелгән объектлар һәм ярым күрсәтү булды. Туган як тарихын өйрәнү музее хезмәткәрләре проект буенча төзекләндерелгән Кызыл мәйдан һәм яр буйлап экскурсия уздырды, шәһәр тарихы турында сөйләде. Кунаклар проект төзелеш барышының төп этаплары белән дә танышты. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.